Ифтар изге Рамазан айында күркәм күренешләрнең берседер. Көн дәвамында ризыктан өзелеп торган организмга бәйрәм ясаудан тыш юмартлылыкка, бердәмлелеккә дә бер мисал ул. Мәрҗани мәчетендә халык изге Рамазан аен тулы әзерлек белән каршы алды. Халык намазларга да хәзер бердәм булып матур итеп күпләп җыела. Беренче көннән биредә ифтар ашлары да уздырыла. Шиһабетдин Баһаветдин улы Мәрҗани мәшһүр татар мәгърифәтчесе, фәлсәфәче, тарихчы, дин галиме, педагог, археограф, этнограф, көнчыгыш халыклар белгече. Ул Мәрҗани исемен йөрткән мәчетнең беренче имамы була. Аны искә алу көнендә ифтар уздырырга булдылар. 18 апрель Шиһабетдин Мәрҗани вафат булган көн. Ифтар ашына аның туганнары да чакырылган иде. Шиһабетдин Мәрҗанигә вафат булуына багышланган бүген чара. Бүгенге ифтар. 18 апрельдә вафат булган иде. Менә бүгенге көн 133 ел булыр иде инде. Менә Шиһаб хәзрәтебезгә зыялыларны чакырдык, институттан да чакырдык, Кешеләр институты, тарих институттан бераз тарихын, бераз Шиһабетдин Мәрҗани турында безгә тарихын сөйләрләр диеп, һәм имамлар да вагазын сөйләрләр диеп, менә шундый бер чара, гадәттә ифтар инде. Ләкин бу ифтар багышланган имам Шиһабетдин Мәрҗанигә.